Тапшыруның алдагы матур бәйрәм иртәсен без Пенза өлкәсе Евлашева бистәсенә юллыйбыз. Бүген 30 гыйнвар көнне үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бадамшина Мәрьям Рызван кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аның бар якыннары котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Бадамшин Әнвәр Дәүләтша улы язган. Йөрәгемнең түрендә иң олы урын алган кадерле яраткан хатыным. Көн сайын көн узганын, яраткан кешең янында сизмичә картлык җитә диләр. Тирән картлыкка ерак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладым. Кадерлем, үз гаиләсе өчен бик тырышып яшәгән, җанын бирергә дә әзер булган әни һәм хатын. Аның гаиләсе бер кайчан, бернигә мохтанмый яши, Аллага шөкер. Кадерлем, барысы өчен сиңа мең рәхмәтләремне җиткереп, яратам дип әйтәсем килә. Алга табада, кулга-кул тотышып, уртак мәхәббәттә, тигез гомер белән картаярга язсын иде. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөйер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын, юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр. Килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очыңда һәр чак аяз булсын, җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз балаларда булды киләчәк. Син бит безнең иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Кадерле Мәрьям Рызвановна, тормыш иптәшегез юллаган теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм ул юллаган музыкаль бүләкне тыңларга чакырабыз. Минем барлыгымны белгәнсең син.
Чираттагы кытлау сәламен сезнең хөрмәткә Мәрьям Рызвановна Бадам Шуннар гаиләсе. Улыгыз Али, киленегез Равилә, оныкларыгыз Марат һәм Карина, Ренат һәм Вика язганнар. Бүген безнең йөрәкләрдә олы бер шатлык хисе шаулый. Чөнки 65 ел элек ишле гаиләдә якты дөньяга әниебез туа. Гомерләр үтә тора ул. Әнкәебез бик тырыш, үз гомерендә бар биеклекләргә дә үзенең авыр хезмәте аркылы җитеште. Тәртипле балаларын тәрбияләп үстереп, бүген оныкларын күрү бәхетенә дә җитте. Газизыбыз безнең. Бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгыртып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әниебез фәрештәдәй изге күңелле. Без аның сабырлыгына, түземлегенә, акыл тәҗрибәсенә таң калабыз. Газизыбыз безнең. Бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән көчәсе. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим, иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген Газиз әниебез күзләреннән яшьләр коела? Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап Газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә йөрсен олы бәхеткәем. Хөрмәтле Мәрьям Рызвановна, бала оныкларыгыз теләкләрен дәвам итеп, алда алар сайлаган матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Юбилейim менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Булган бик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилейim менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме
Ömürme ömürler Yuvalmagan kaderler Tileklerinin motorların Atap sina Yolibaz Ulu hürmet Hisi bilen Eniyim seni zorlayız Tileklerinin motorların Atap sina Yolibaz Ulu hürmet Hisi bilen Eniyim seni zorlayız Bu dünyada иң матур бәйрәм ул әнинең туган көнедер, дип башлаганнар үз язмаларын Рамазановлар гаиләсе. Кызыгыз Гүзәл, киявегез Гаяз, оныкларыгыз Лилия, Фатыма һәм Мәдинә кода-кодагыйларыгыз белән. Әгәр һәр кешенең максаты матур гомер итеп, бу дөньяда эз калдыру булса, безнең якыныбыз әлеге максатка ирешә алды. Аның гаиләсе тулы, түгәрәк, тормыш иптәше өчен ул тугралыклы хатын. Biz балалары өчен кайгыртып, төннәрен йокысыз үткәрә торган Газизәни. Оныклары өчен җанын үзеп бирергә дә әзер булган яраткан әбекәй. Якыныбыз, менә синең юбилеең җитте. Рөхсәт ит котлап, иң җылы һәм иң кирәкле теләкләрне сиңа җиткерергә. Беренчедән, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безнең яктан бәлки әше сүзләр дә әйтелгәндер вакытында. Каты күз карашы белән дә каралгандыр. Хәзер генә синең кадерләрне аңлап, гомерләреңне озайтырга теләгебез бар. Мәңге яшә безнең арада. Яраткан әнкәебез, безгә биргән бар җылың, мәхәббәтең өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә әтиебез белән бергә тигез гомер итеп, безне сөендереп, каршы алып, озатып, матур итеп яшәгез. Яраткан әниебез, әбекәебез. Әни бит ул, өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит безгә әни бик кирәк. Әни диеп дәше шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган барлык теләкләрне булса иде әни бәхилләтеп. Кадерле кодагыебыз, шушы якты мизгелең белән котлыйбыз. Син олы хәрефтән хатын-кыз. Минем баламны үз улым сыман кабул итеп, белмәгәнен өйрәтеп, белгәнен хуплап матур гомер итәсез. Безгә шундый акыллы килен тәрбияләп биргәнегез өчен дә рәхмәт. Безне дә шит итмичә, гел аралашып, ачык күңелле булып яшәвеңә дә шат без. Тормышның иң ямьле чагы, 65 яшь аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Хөрмәтле Мәрьям Рызвановна, юбилеегез мубарак булсын. Әлеге җырны да бергәләп тыңлый гәле. Чәчәкләргә тиңеләп матурым дип, әнкәй мине кушып аласың. Чыккан сайын ерак юлларыма дугаларын кылып каласың. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең.
Кеңешлерің беріп яшә җирдә, кояш булып балкып күгемдә. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Гомер юлың бер узын булсын, кабул булсын изге теләгем. Бала кошың кайтып кунар өчен, бу синеңке яшел тирәгем. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Бала кошың кайтып